Барыгызга да кайнар сәлем. Майдан телеканалында лайыклы хит тапшыруы вакыты җитте. Биредә без матур җырлар тыңлыйбыз, татар эстрадасы җырчылары белән аралашабыз һәм иҗат турында сөйләшәбез. Киләсе 1 сәгать дәвамында бергә булырбыз. Бүген сезнең белән мин, Илзирә. Гадәттәгечә хит-парадта кызу ярыш дәвам итә. 10 җыр, 10 башкаручы, әмма бары тик бер генә җиңүче. Аның кем булуын сез хәл итәсез. Үзегезгә ошаган композициялар өчен Майдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркемендә тавыш бирегез. Бүген тапшыруда башкаручылар белән дуэтлар турында сөйләшербез. Соңгы арада эстрада коллаборациялар гадәти күренешкә әйләнде. Җырчылар бер-берсе белән дуэт җырлаудан читенсенеп тормый һәм тамашачы да моны, җырларны да үз итә. Лайыклы хит катнашучыларның дуэтларга мөнәсәбәте нинди? Кайсы җырчының башкалар белән дуэт башкарганы бар? Кем белән җырлау турында хыялланалар? Без барысын да белештек. Хәзер сезгә дә сөйләячәкбез. Хит-парадны Энҗе Егорова ачып җибәрә. Ул сезгә үзенең бала чагым дип аталган җырына клипны тәкъдим итә. Энҗе иҗат юлын күптән түгел генә башлап җибәрсә дә, аның репертуарында инде дуэтлар бар. Моннан берничә ел элек ул Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйхов белән уртак җыр яздырган. Алар аны берничә тапкыр сәхнәдән дә җырлаганнар. Композиция «Оныттым» дип исемле. Ул романтик рухта, мәхәббәт турында. Кызыксындырылган кешеләр интернетта табып тыңлый ала. Энҗенең киләчәктә яңа дуэтлары булырмы? Моны вакыт күрсәтер. Әлегә исә аның үзенә сүзне бирик. Энҗе Егорова, бала чагым. Шақа қайтам ойларымда, туып өскен ғазиз йортыма, дәшер кебек иртән назлы бәнекәй, уян балам чәең суына. Күңелем минем, сезене соғына, тик бір көрер идем, қайтып келер идем, шаулап өскен имен янына. Яшел ширем бойлап йөгеремін, төшләремдә ишек алдында, Қапқа ашыларда қайтыр әтекәй, құшып алыр жылы қойнына. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сағына сезіне соғына. Тик бір көрер идем, қайтып келер идем, шаулап өскен имен янына. Ağlamның инеш буйларына илтәйді сұқмақ, шундый тар гына. Ялан тепи атлап алачағым, йөгеретер кембе қаршыма. Күңелем минем, йөрәгем
Майдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Чираттагы катнашучы Әминә Әхмәтҗанова. Яшь булуына карамастан, Әминә дуэтлар җырларга өлгергән икән. Аның сәхнәдә Татарстанның халык артисты Эльмира Калимуллина белән бергә чыгыш ясаганы бар. Шулай ук үзенең яшьтәшләре белән дә уртак җырлары күп Әминә репертуарында. Илгиз Шәһрәзиев, Гөлназ Асаева белән дуэт җырларга телим. Бу кызыклы тәҗрибә булыр иде дип сөйләде безгә яшь йолдызчык. Әминә Әхмәтҗанова, әнием. Şişlerimden sıybap uyadan nazlı qaraş belən irkəli Yılağanda qışıb yuvada bir şuumna görə ödəli İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəqidli bulluzaq yaşa İsmim Artur kızı Əminə oldu. İmanlı, tevfikli, mehribanlı bala bulsan idi. Amin ya Rabbi. Cavab tapa bütün sıralğam var nersenin Qayan belədir bütün işkə jitdi silgirə Zarlanuna bilmikləgil İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəğirli bulluzaq yaşa əniyim İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəğirli bulluzaq yaşa Selamu aleyküm. Halleriniz şekilsen sallardamı. Bu bizning subhanallah maşallah Əminəmiz bulam indi. Şoň kadar iyi barakallah zor isken iken subhanallah. Baxtli bolsun, tevfikli bolsun Rabbim inşallah. Qağazga resim düşürəm əniyimə zərlim gülər Resimimdə matdur şəşəklər Əqıngildə iniz güdülər İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəğidli bulluzaq yaşa əniyim İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəğidli bulluzaq yaşa əniyim Bəğidli bulluzaq yaşa əniyim Чираттагы катнашучыбыз Динара Сәйитбатталова. Динараның интернеттагы музыкаль майданчыкларында урнаштырылган җырлары арасында дуэтлар әлегә юк. Башкаручы тамашачыларга үзенең ялгыз башкарган җырларын гына тәкъдим итә. Динара премьералары белән актив рәвештә сөендереп тора. Шуңа да аның башка артист белән дуэт җырлау ихтималы зур. Кем була алыр иде икән ул башка җырчы? Бәлки Фирдүс Темаев, бәлки Давляндыр. Әлегә уйлый торыгыз, ул арада Динараның клибын карыйк. Бергәләп дип җырлар ул. Алло, улым, без бүген нигә кайтмыйбыз, яме? Безнең бүген әтиң белән бәйрәм. Без сине яратабыз, балам. Дәвәниеңне тыңла.
Күзләр аша күренә яралар, ярагына түгел йөрәктә тормыш эзләре. Бәхетле мизгелләрдә күп булды, давылларда югалып калмадык. Кулдан кулга тотынышып тик бергә атладык. Әле ярый син барла бу якты дөньяларда, бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдә гел шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Хаталарны тик бергә төзәтик, бер-беребезне гел шулай ишетик. Бер көнлек дөньяларда үпкәләүләрне кертмик. Тормыш матур, балалар үсәләр, буйга җиткәч барсын да белерләр. Аларга үрнәк булсын безнең үткән гомер. Әле ярый син барла бу якты дөньяларда, бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдә гел шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Әле ярый син барла бу якты дөньяларда, бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдә гел шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Тормыш мәгънәсе дип җырлаучы Фәрит Мифтаховның репертуарында 3 дуэт бар булып чыкты. Өчесе дә эстраданың матур кызлары белән. Башкаручының беренче дуэты Сәйдә Мөхәммәтҗанова белән. Моннан берничә ел элек алар «Була белсәң иде кирәкле» дигән җырны башкарганнар. Фәрит әфәнденең шулай ук Фирүзә Хафизова белән дә уртак җыры бар. Ә узган ел башкаручы Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова белән дә легендар кышкы романс җырын башкарган. Киләчәктә дә дуэтлар турында уйлыйбыз. Мондый сәләтле гүзәл затлар белән җырлау зур дәрәҗә дип уртаклашты Фәрит Мифтахов. Димәк, башкаручыдан инде яңа дуэтлар көтеп калабыз. Фәрит Мифтахов, тормыш мәгънәсе. Бу китапта шушы тормыш җыры мәгънәсе дигән җырыбызны кергән исәре. Үкенмәслек итеп яшәргә, Тормышларның бөтен мәгънәсе. Матур җыры, искитмәне.
Күңелгә татлар кундырмыйча, яшәгәндә еллар күңелле. Саф чишмәләр сыман гөрләп җырлап, яшәүләре бәхет түгелме? Узган еллар ысын кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә бит, тормышларның бөтен мәгънәсе. Дусларыңның авыр хәсрәтләрен урта килсәң йөрәк сынала. Бер сыныкны бергә бүлешкәндә, дуслык дәвам итә елларга. Узган еллар ысын кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә бит, тормышларның бөтен мәгънәсе. Узган еллар ысын кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә бит, тормышларның бөтен мәгънәсе. Туганнарың килсә киңәш сорап, ачык булсын һаман ишегең. Улы кеше хөрмәт итәр безне, онытмасак нигез бишеген. Узган еллар ысын кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә бит, тормышларның бөтен мәгънәсе. Узган еллар ысын кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә бит, тормышларның бөтен мәгънәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә бит, тормышларның бөтен мәгънәсе. Тормышларның бөтен мәгънәсе. Лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Безгә чираттагы кунагыбыз да килеп җитте. Каршы алыгыз хит парадыбызның катнашучысы Гөлназ Салахова. Гөлназ, сәламлибез сине. Сәлам, Илзирә. Сәлам, хөрмәтле тамашачылар. Гөлназ, сине чын күңелдән яңа җырың һәм клибың белән тәбрик итәбез. Һәм инде алар уңышлы булсын дигән теләктә калабыз. Һәм сөйләп кит әле, ничек җырларыңны салыйсың, Гөлназ? Һәм инде шушы җырларыңны тамашачыларга нигә җиткерергә булдың? Минем җырларым һәр байтак җыр килә инде, Аллага шөкер, һәрбер җырны тамашачыга җиткерәсе килә. Бөтенсенә дә клип төшереп булмый, чөнки финанс ягы да бар инде аның. Шушы җырны сайларга булдым ни өчен дигәндә, чөнки ул шундый ритмичный, күңелле, шундый аны тыңлагач кәефләр күтәрелеп китә. Бөтен халыкка да шундый яхшы кәефләр җиткерәсе килгән идем. Гөлназ, күптән түгел синең иҗат кичәң булды. Чын күңелдән сине тәбрик итәбез. Һәм инде бу артист кеше өчен зур вакыйга. Һәм инде минем соравым, үзең канәгать калдыңмы шушы матур кичәдән? Бик зур рәхмәт котлаулар өчен. Чыннан да артист өчен бик беренче тәүге иҗат кичәм булганга күрәдерме, бик борчылдым. Аннары инде тынычландым һәм
шундый рәхәт булып узды. Нәрсә дип әйтәсе килә, бөтен җырларымны да тере тавыш булды. Ансы минем өчен бик мөһим, чөнки тере тавыш белән җырлаганда бөтен хисләреңне, хәзерге кичерешләреңне җиткерә аласың дип уйлыйм халыкка. Бик зур рәхмәт. Бүгенге тапшыруда Гөлназ без инде дуэтлар турында сөйләшәбез. Һәм инде синең Илназар белән дуэтың бар дигән инде без мәгълүматны беләбез. Һәм инде бу идея ничек килеп чыкты, һәм инде тагын нинди уртак җырларыгыз булыр микән? Илназарга килгәндә, ул бит инде безнең гаилә дустыбыз, безне этәргеч, минем наставник дип әйтсәм дә була инде. Гөл аның белән киңәшләшәбез, ничек әйбәтрәк җырларны сөйләгәндә аның да фикерен истә тотам. Дуэтларыбыз безнең хәзерге көнгә ул 3. Берсе аның шундый дискотечный варианты бөтен кешегә дә күңеленә хуш килде дип уйласак була, чөнки бөтенесе шундый әйбәт комментарийлар калдыралар. Ул халык җырына бөрлегән җырын без иҗат иттек аның белән бергә. Киләчәктә бәлки булыр, вакыт күрсәтер тагын дуэт җырларыбызны. Бик зур рәхмәт Гөлназ сиңа килүең өчен һәм инде иҗади уңышлар теләп калам сиңа. Рәхмәт, Илзира. Хөрмәтле тамашачылар, минем клибым өчен тавыш бирегез. Йөрәгеңне алдама син, ялган хискә бирешмә, сиңа минем яндагына, минем белән килешә.
Винарис Ильегит дуэтлар жырлауга сак карый. Ул күбрәк үзе генә жырлауны якын күрә. Шулай да башкаручының тамашачыларга яхшы таныш дуэты бар. Аны Татарстанның атказанган артисты Лейсән Мәхмүтова белән уртак берничә җырын хәтерлисездер. Тиздән Лилия Хамитова белән уртак җырларыбыз дөнья күрәчәк. Җыр авторлары матур җырлар тәкъдим иткәч, барыбер уртак композиция кирәк дигән фикергә килдек дип сөйли Винарис. Димәк, Лилия Хамитова һәм Винарис тиздән үз тыңлаучыларын сөендерәчәк. Әлегә Винарис үзе генә җырлар. Винарис Ильегит Мөкәррәмә. Çakta kamışta uyup saldım. Seni oylap belki kamışta işte kaldım. Kırkımı kaleme dileme ne var? Şundaki sırlarımda sileme bir Sıçsa kulümeğinde giyini başlagan idi. Rahmet çalsın düşmevine seni başlagan idi. Magazindan jipler qaytqan çilter meylev şeylerge. Dillerine siyah çıksın bizni silev şeylerge. Eşindeki sırlarını silev bilevgene. Onların mı? Almadılar şeylem paradılar yuttu almadılar kemik gelemedi ben binemedim onlara Üçündeki sırlarımda silemedim onlara Kemik gelemedi ben binemedim onlara Üçündeki sırlarımda silemedim onlara Мин Илзирә үзем турында да сөйләп китим әле, дуслар. Әлегә репертуарында дуэтлар юк. Үземне ялгыз башкаручы буларак тәкъдим итәсем килә. Әмма гомумән алганда дуэтларга мөнәсәбәтем яхшы. Коллаборациялар булырга тиеш дип уйлыйм. Артистларның үзләренә дә, тамашачыларга да мондый проектлар кызыклы. Киләчәктә репертуарымда дуэтлар да булачак. Кем белән икәнен әйтә алмыйм, әмма мин тәкъдимнәргә ачык. Дуслар, лайыклы хитта мин сезгә үземнең өр-яңа җырымны һәм клибымны тәкъдим итәм. Кайтып килик җыры сезгә туган як, якыннар, нигезегез турында иң якты хатирәләрне яңартсын. Минем җырым өчен тавышларыгызны жәлләмәгез. Игътибар экранга. Туктатыгыз әле. Авылым хавасын сулап кайтасым килә. Туган йортым, җыя бүген балаларым, мин дә кайтам, әткәй-әнкәй туганнарым. Җыелышып, бер гөрләшү сыгымы, барыбыз да тик бер килгән мәңге түгел.
Фатихасын алып калыйк. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, туган йортны. Балкып торсын изге уты, тормыш гамен читкә куеп вакыт табыйк. Әткәй, Фатихасын алып калыйк. Әткәй, Фатихасын алып калыйк. Капкалды, парлы кояш тырап алды. Әткәй, сезнең куен хәзер тансы. Туган йортның бусагасы уттай кайнар. Түргә узгач, тугарылып китә җаннар. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, туган йортны. Балкып торсын изге уты, тормыш гамен читкә куеп вакыт табыйк. Әткәй, Фатихасын алып калыйк. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, туган йортны. Балкып торсын изге уты, тормыш гамен читкә куеп вакыт табыйк. Әткәй, Фатихасын алып калыйк. Әткәй, Фатихасын алып калыйк. Сезгә бик күп сөйләр сүзләр, очрашканыда яшьләнә шул учан күзләр. Туган йортның язмыш бездән шикләмәсен, ишекләре гомерлеккә бикләнмәсен. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, туган йортны. Балкып торсын изге уты, тормыш гамен читкә куеп вакыт табыйк. Әткәй, Фатихасын алып калыйк. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, туган йортны. Балкып торсын изге уты, тормыш гамен читкә куеп вакыт табыйк. Әткәй, Фатихасын алып калыйк. Әткәй, Фатихасын алып калыйк. Тапшыруны хит парадыбызның бердән-бер дуэты Гүзәлия һәм Артур Минхажев дәвам итә. Гүзәлия татар эстрадасында дуэтлар буенча рекордсмендер. Автор башкаручының 15 артист белән дуэты бар. Бу исемлектә Элвин Грей, Фирдус Кимаев, Алсу Абелханова кебек сезгә яхшы таныш җырчылар бар. Без Гүзәлиянең тагын бер башкаручы белән дуэт яздырганын белдек. Бу хакта бераз гына соңрак әйтербез. Артур Минхажевның репертуары шулай ук дуэтларга бай булып чыкты. Аның Марат Галимов, Резидә Шәрәфиева, Зөлфия Валиева кебек җырчылар белән уртак җырлары бар. Әмма килешәсездер, Гүзәлия белән Артур дуэты аеруча уңышлы тандем булып чыкты. Иҗатташ дуслар безнең хит парадта үзләренең «Диңгез» дип аталган җырларына клипны тәкъдим итә. Карыйбыз. Гүзәлия, Артур Минхажев, «Диңгез». Yanım kiyem Sinigine, sinigine Siyem, siyem Dingizi, dingizi, dingizi yarımda Senin kullarım, benim kulumda Zenger, zenger, zenger kuzlarım Sinigine canım, ezlerim Dingizi, dingizi, dingizi yarımda
gene canım özledim. Yarsı dulkın, büyük dulkın kiler gider. Yollar öter, zenger dingiz bözünü küter. Gitme canım suygan yarım bu yaraşa. Zenger dingiz, şiksiz dingiz bizini daşa. Dingiz yarımda. Senin kullar benim kulumda. Zenger kuzlerim, seni yine canım özledim. Dingiz yarımda. Senin kullar benim kulumda. Zenger kuzlerim, seni yine canım özledim. Dingiz yarında. Senin kullar benim kulumda. Zenger kuzlerim, seni yine canım özledim. Dingiz yarımda. Senin kullar benim kulumda. Zenger kuzlerim, seni yine canım özledim. Тапшыруны Руслан Зөлкарнәев дәвам итә. Башкортстанның ат казанган артисты хит парадта бәхет җыры белән катнаша. Башкаручының әлегә беркем белән дә дуэты юк, әмма шушы көннәрдә Руслан сәхнәбездә беренче тапкыр башка артист белән чыгыш ясаган. Уфада үткән зур концертында ул Гүзәлия белән уртак җыр башкарган. Дуэт яздыру күптәнге хыялым иде. Гүзәлия белән җырыбыз бик уңышлы килеп чыкты. Аңа бу мөмкинлек өчен рәхмәтлемен дип уртаклашты Руслан. Без Русланны уңышлы узган концерты һәм беренче дуэты белән котлыйбыз. Яңа җырны Майдан телеканалы эфирында да ишетербез дип өметләнеп калабыз. Руслан Зөлкарнәев, бәхет. Min күрәм синең күзләреңнән әйтелмәгән каты серләреңне мин сизәм күңел түрен белән яшерелгән кайнар кисләреңне һәр кемгә дә биш кирәк яратканы якын кеше һәр кемгә дә кирәк үзеңнең тиңе һәр кемнең дә тизрәк Şenga açtın ümmette her kimden bulsun bakıtte Min bile jitip katı uzakka Beklesene de tatlı kıyalığını Min kile
Yok degeni bulsang da жылытырған сенің жаныңа әркімге де бір керек яратқан якын кіші әркімге де керек өзіңнің теңі әркімнің де тезірек Şanga aşsın ümitті әркімнің де bulsun бақытты Аңна болды сенің қарашыңа мұң зарыңны бітті бүтін ойларыңны мен шықтым бит сенің қаршыңа ятып тұрға бар юларыңны әркімге де бір керек Yaratkan yakın kişi әркімге де керек өзіңнің теңі әркімнің де тезірек Шаңға ашсын үмітті әркімнің де bulsun бақытты Бүгін лайықлы хитны Нияз Сафиуллин йомғақлый. Ең бірінші дуэті ол сіңлісі Гүлназ білән жырлаған болған. Шуннан соң Ниязның башқа артистлар белән уртак жыр жырлаганы юк. Якын арада да Нияз Сафиуллин дуэтлар яздырырга җыенмый. Бәлки танылган берәр җырчы белән мондый проект кызыклы булыр иде. Ландыш Нигъмәтҗанова, Әлфинә Азгамова белән тавышларыбыз туры килер кебек. Әлегә түгел әйтә алмыйм, вакыт күрсәтер дип сөйләде башкаручы. Әлегә Нияз үзе генә җырлый, үзе язган иртәгәнең иртәсе җырын сезгә тәкъдим итә. Игътибар экранга. Нияз Сафиуллин иртәгәнең иртәсе. Unutqandır desem yok iken alğalıysan әлі исләргә Yollағансың хәбәр ничек дип хәлләр күрешик әле дип иртәгә Көтәсе ничек сабыр итәсе Кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе Көтәсе ничек сабыр итәсе Кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе Нигә дәштең күрешергә Чуалыплар китте уйларым Әле генә төсле исләремә төште Синең белән узган елларым Көтәсе ничек сабыр итәсе Кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе Көтәсе ничек сабыр итәсе Кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе Тынғы таба алмыйм, сәгатьләрне саныйм
Бигрәк узак көнедә. Әйтергә дип сиңа бары сайлап кына сүзләремне җыям күңелгә. Көтәсе ничек сабыр итәсе, кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе. Көтәсе ничек сабыр итәсе, кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе. Кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе. Шушы урында бүгенге хит парадыбызны төгәллибез. Эстрадада дуэтлар күп булсын һәм аларны тамашачылар яратып кабул итсен дигән теләктә калабыз. Дуслар, лайыклы хиттагы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Үзегезгә ошаган композициялар өчен тавыш бирергә ашыгыгыз. Моның өчен Майдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркеменә рәхим итегез. Бүген сезнең белән мин Илзирә булдым. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.